Ничек инде шундый җитди сынауны өйдә лабораториядә эшләргә булыр диләр. Җитмәсә тегеләр бу асылда соңгы сынаулар безнең институтта махсус җиһазландырылган лабораториядә эшләргә дип кенә сөйләштек. Я син безне тыңламыйсың, я эш уңгансың. Икесенең берсе. Беләсеңме, бабайсын сиңа күпме бирәчәкләр? 8 ел! Аңлыйсыңмы? 8 ел! Менә, күрдеңме инде? Баш башлашлык нәрсәгә китерә? Соң мин бит, Фәбрик Салич, бүгенге көнгә кадәр кеше күзе күрмәгән ачыш ясап, сезне шатландырасым гына килгән иде. Шатландырдың, рәхмәт! Бөтен институтны ятка калдырдың. Галим түгел син, җан көеге, аңлыйсыңмы, җан көеге! Прокуратурадан сорап тикшерүче килде. Ул бездә эшләми, дидем. Нәрсә? Кылган җинаятьләреңә үзең җавап бир. Синең өчен төрмәдә утырасым килми, фантазер. Ничек инде алай, ничек инде сездә эшләми? Менә үткән число белән сине эштән куып приказ язды. Мә, барыш та кулыңны куй. Ничек инде үткән число белән мине эштән куасыз? Хакыгыз юк, юк. Куймыйм. Күпме әйттем, ничә тапкыр кисәттем, юк, тыңламадың, тыңламадың. Югыйсә синдә сәләт бар иде. Юк икән инде, юк. Төрмә болай булгач, төрмә, булмады инде бу. Әбрик Салих, барыгыз, чыгып китегез. Надан син! Мә, кил, куй кулыңны. Ай, Булат, Булат. Әйтү, уяну. Булмады, булмады. Ай. Йә, Мәликә апа, ничек анда? Начар. Зинһар өчен елап үзәгемне өзмә инде, бабай ни хәлләрдә ди, бабай? Акылдан язган. Ничек инде? Әле иртә белән генә бер нәрсә юк иде бит, ничек соң ул? Акылдан язырга күп вакыт кирәкме соң, улым? Нишләгән соң ул? Соң үзен җилмәдә кибетләр кебек тота. Һаман мәхәббәт турында җырлый. Булмас. Әле, үзем шалтыратып карыйм әле. Елама инде, зинһар өчен, елама инде, елама инде. Алло, исәнмесез? Миңа врач кирәк иде. Әйе. А, Тукай 31. Нәрсә? Нинди җүләр карт? Юк, бездә бернинди җүләр карт юк. ярамаган сүз ычкындырдың. Нинди сүз? Син мине карт җүләр дидең. Мин шаяртып кына әйттем ич инде аны, Хәйбулла абзый. Бик акыллы син. Мәликә, Мәликә, кил әле монда. Сөйлим әле мин сиңа үземнең сүзләремне. Берни дә аңламыйм, Хәйбулла абзый, берни дә. Хәзер, хәзер аңлатам сиңа, Мәликә. Аңлашылды. Димәк, син мине чынлап та җүләргә саныйсың, тилегә. Әйе, мин җүләр, тиле. Алла сакласын. Нишләп шулай, ә? Беләсеңме, кем гаепле? Беләсеңме, кем гаепле? Булат! Нишләп Булат гаепле булсын инде, Хәйбулла абзый? Ә нишләп әле ул үзенең чиле-пешле, ясалуы җитмәгән даруын миңа эчертә, ә? Нишләп шулай итеп мине мәсхәрә итә әле ул, ә? Мин хәзер моны барып милициягә сөйләсәм, беләсеңме аны ничек әле? Беләсеңме? Төрмәгә утырып калырмын. Хәйбулла абзый, син шуны эшләрсеңме? Ә нишләп эшләмәскә? Нәрсәгә ди ул мине? Картаймыш көнемдә шушылай адәм мәсхәрәсенә калдыра. Шулай эшләгән икән, хәзер закон каршында шуңа йөрсен. Хәйбулла абзый, йөрмә, үтенәм, йөрмә. Үтенәсеңме? Алайса, эш шартына күнәсеңме? Нинди шарт? Бая әйтә башлаган идем бит. Картаеп киткәч. Анысы не важно. Бик важно. Ә нишләп көләсең? Ярар, аңлашылды. Димәк, не согласны. Мин киттем милициягә. Хәйбулла абзый, йөрмә, үтенәм, җан кисәгем, йөрмә. Җан кисәгем дидеңме? Эй, Хәйбулла абзый. Мәликә, патшабикә, ах, Мәликә, Мәликә, Карт җүләр. Мәликә, Карт җүләр. Мәликә, патшабикә, Мәликә, Мәликә, патша. Җирем калмады, ә син дә концерт куеп ятасың икән дөнья бетереп. Милициягә кадәр барып җитте. Әнә шул барган милициягә. Беренчедән, сез туалет тәрәзәсен ватып, аннан сикереп чыккансыз. Соң тотышка килеп чыкты бит ул. Икенчедән, дүртенче этаждан сезне югалту Булатның күпме еллар тырышып эшләгән эшен юкка чыгару дигән сүз. Ничек, ничек? Сезгә Булатның препарат белән беренче тапкыр эксперимент ясалды. Ә? Эксперимент? Әйе. Димәк, мин хәзер гади Хәйбулла гына түгел, эксперимент. Подопытный кролик Хәйбулла булып чыгам. Шулаймы? Әйе, сез хәзер һәмишә кирәкле кеше. Һәрвакыт күзәтү астында булырга тиеш. Алло. Скорый? Нинди скорый? Нинди скорый? Әле скорый юк. Эй, бабай, бабай! Сине эзли-эзли ярты шәһәрнең астын өскә китерде бит, ә? Бу нишләвең синең? Инде киттек, зинһар. Булат. Игътибар белән кара әле. Бабайның чәчләре дә каралган. Үзе дә яшәреп киткән. Булмас. Булмас. Шул. Субханалла, күрми дә торам, могҗиза бит бу. Тиешле урыннарга хәбәр итәргә кирәк. Могҗиза бит бу. Мәликә апа, без Гөлназ белән институтка барып кайтабыз. Сабри абыйны алып кайтырмын дигән идем. Бераз табын әзерләп куя алмассың микән? Яра, яра, Булат, барыгыз, бар. Кирәк булса, чәй дә ясарбыз. Нәй дә булыр, Аллабирса, бар, бар. Булат, анда минем баруым кирәк булыр микән соң? Соңгы анализларның барысын да син ясадың бит. Анда иң кирәкле кеше син буласың инде. Киттек, зинһар. Киттеләр. Ишетегез? Киттеләр. Ишетегез, ә? Аулак чәй эчик. Чәй? Чәй. Ә, чәй! Ә, Мәликә, тукта, тукта, тукта. Чәйне анда түгел, менә монда әзерлә, монда. Кем? Акыл әйтеме? Шул дару. Әйдә! Әйдә! Үтердем бугай! Ай! Фаҗига күрәсенә! Ай! Утыз ел сызлап азаплаган аякларым сызламый, кулларым сызламый. Гел җырлыйсы гына килеп тора бит. Җырлар өчен җырларым бар, сөйләр өчен сүзләрем бар. Булат, монда кайтканчы, лабораториянең лабораториясенә магарасын күрсәтик әле. Әзер? Әзер. Әзер. Нәригә апа, лаборатория ачкычлары кайда ул? Булат, алар кесәсендә, үзең карап ал. Нәригә апа, анда бернинди ачкычлар да юк. Шунда, Булат, шунда, карап ал. Әзер. Куллар килә алай. Менә ул ачкычлар. Мәликә Хөсәеновна, нишләп минем лаборатория ачкычлары өчен кеше кулында ул? Бу бит Хәйбулла бабай. Бабай? Шарик, брат. Бабайга хәзер кәләш давай. Мәликә, Сылубикә! Ишетмә әле. Булат, мин Мәликә апаңны да үзем кебек яшәттем бит. Нәрсә? Минем рөхсәттән башкамы? Башымны бетерәсез бит, бабай, болай булса. Улым, син әле башта күр, кара, аннарысын әйтерсең. Мәликә, Сылубикә, Мәликә патшабикә! Әу, Хәйбушым, йөрәк маем. Мәликә, Өчен Сылубикә! җырларым бар. Мәликә апай? Апаемны җеннәр дә. Бакчадагы.